Мероприятиеләр Татарстан Фәннәр академиясендә, аның гуманитар институтларында бара. Тукай туган көннән соң да мондый мероприятиеләр дәвам итәчәкләр әле. Аерым алганда, менә бу бәйрәм көннәрендә безнең иң үткәрә торган иң зур мероприятиебез ул Габдулла Тукай һәм төрки дөнья дигән Халыкара фәнни-гамәли конференция. Бу конференция 25 нче апрель көнне Корстон үзәгендә булачак. Без журналистларны шунда чакырабыз. Иртәнге сәгать тугыздан әлеге конференциягә килүчеләрнең регистрация башланачак һәм журналистларга шулай ук Тукай иҗаты белән кызыксынучы һәр кешегә танышу өчен анда презентацияләр, төрле күргәзмәләр эшләячәк беренче катта. Сәгать уннан конференция эше башланып китә. Без сәгать уннан сәгать беренче яртыга кадәр конференциянең пленар өлеше булыр дип уйлыйбыз, ә инде сәгать икедән сәгать бишкә кадәр өч секциягә бүленеп, Тукай иҗаты хакында сөйләшү, Тукай замандашлары хакында сөйләшү дәвам итәчәк. Без бу конференциягә зур кунаклар көтәбез. Аерым алганда, менә бу конференцияне уздыручылар, оештыручылар исемлегендә Татарстан Фәннәр академиясе гына түгел, монда Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы да, Татарстан Республикасының Фән һәм мәгариф министрлыгы да һәм шулай ук Халыкара төрки академия, штаб-квартирасы Астанада, Казахстанда урнашкан Халыкара төрки академия дә бар. Бу, аерым алганда, менә безнең уртак зур бер проектыбыз һәм без бу проектны Габдулла Тукайның төрки дөньяга булган йогынтысын, Габдулла Тукайның төрки дөньяда өйрәнелеш дәрәҗәсен тагын бер кат күздән кичерү һәм төрки халыкларның зур бер уртак бәйрәме итеп уздыру хакында сүз алып барабыз. Һәм ул шулай килеп тә чыга, менә безнең монда чакырылган кунаклар, килә торган кунаклар арасында Халыкара төрки академиянең президенты, академик Дархан Куандык улы Кыдырали бар. Аерым бер төрки дәүләтләрнең, Әзербәйҗан Милли фәннәр академиясенең вице-президенты Иса Габибәйле, Кыргызстан, Төркмәнстан, Башкортостан фәннәр академиясенең президенты, Кыргызстан, Төркмәнстан кебек дәүләтләрнең милли академияләренең вице-президентлары һәм төрки дәүләтләрнең, шулай ук Россиядагы төрки телле субъектларда яшәп килүче тел, әдәбият, тарих институтларының директорлары, күренекле галимнәр, филология фәннәре докторлары бар һәм алар менә шушы зур дәрәҗәле форумда Үзләренең генә түгел, бәлки шушы төбәкләрдә эшләп килүче фәнни үзәкләрнең Тукай иҗаты, Тукай заманы, төрки әдәбиятлар хакындагы соңгы елларда алып барган эзләнүләренең нәтиҗәләрен безгә дә тәкъдим итәрләр дип ышанабыз. Шулай ук менә бу форумга килә торган кунаклар, алар Тукай иҗатына караган аерым бер басмалар, журналлар, китаплар әзерләп алып киләләр. Болар хакында да форум барышында журналистларга карарга, күрергә, танышырга һәм үз укучыларына хәбәр итәргә мөмкинлек булыр дип уйлыйбыз. Гомумән, бу конференцияне без Тукай иҗатын төрки дөнья фонында караган бер зур бәйрәм, зур мероприятие итеп кенә түгел, бәлки Татарстанның, Татарстан галимнәренең төрки дөнья белән бәйләнешләрен ныгытуга, фән өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә аерым бер уртак проектларны тагын да активрак башкаруга яңа бер омтылыш бирер дип тә уйлыйбыз. Әлбәттә, Татарстан Фәннәр академиясе, аның гуманитар институтлары һәрвакыт Тукай юбилейларына аерым бер зур бүләкләр белән килә һәм быел да ул шулай. Мин инде уйлыйм, бу хакта безгә Ким Галимович төгәлрәк сөйләп китәр дип. Рәхим итегез. Спасибо.